сәхнәгә ямьле төркеме нинди максатлар белән чыкты? Татар эстрадасына яңа сулыш, яңа җырлар белән керергә. Татар халкына, татар халык җырларын, шундый ретро җырларны яңаша һәм инде яшьләрчә дип әйтәсе килә, чыгару максаты тора. Кара урманнарның уртасында кар тимәннәр кистемәләли. Әле бит әле безнең кызлар төркеме. Һәрберебезнең үз характерлары бар, үз карашы дөньяга. Минем уйлавымча, ямьле бу бер гаилә. Хәерле көн, исәнмесез. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Һәм аның алып баручысы мин Гөлүсә Сынгатуллина. Бүгенге тапшыруыбызның кунаклары республикабызда популярлык казанып өлгергән татар халык җырларына яңа сулыш өрүче ямьле вокал төркеме. Исәнмесез кызлар, хәерле көннәр. Сезне күрүебезгә без бик шат. Ничек сезнең кәефләрегез, ничек хәлләрегез? Кәефләрегез әйбәт, шундый яхшы Һава торышы бүген. Кояшлы көн. Кояшлы көн. Кәефләребез дә шуңа күрә икеләтә күтәренке. Әйе. Кызлар, шуны да әйтеп китергә кирәк, төркем бит инде 3 кыздан тора. Бүгенге кунакларыбыз исә Вероника һәм Алина. Шулай ук тапшыру дәвамында без Альбина белән дә элемтәгә керербез дигән өметтә калабыз. Кызлар, сезгә беренче соравым шундый булыр. Ямьле төркеме ничек барлыкка килде һәм төркем буларак беренче чыгышыгызны хәтерлисезме? Әйе, хәтерлибез. Башта инде ямьле төркемендә 4 кыз иде. Мин, Альбина, Дилия һәм Гөлназ. Без Мәдәният һәм сәнгать университетында укыдык. Шул студент елларында без оештырып инде киттек. Безнең коллективны. Группа шул кадәр озакка сузыла дип уйламадык, ләкин алга бардык да бүтенесе безнең Шатып, яратып кабул иттеләр һәм төркем шул рәвешле оешты да, шулай бит. Кызлар, ни өчен төркемне ямьле дип атарга булдыгыз? Бер карасаң аңлашыла да кебек инде, талантлы, шибәр кызлар булган төркемне тагын ничек атыйсың? Шулай да сезнең фикерләрне белеп китәсе килә? Менә мин әле төркемдә күптән түгел, инде Алла бирсә, күптән түгел дип инде сентябрь аенда 3 ел була икән, менә әле уйлап утырам да. Минемчә, менә Вероника минем белән килешер. Ямьле ул бит инде матур, ямьле, шибәр, талантлы, үзенә шуңхатлы күп кырлы сүз, ямьле дигән сүз, һәм инде менә 4 кыз, алар чыннан да шуңхатлы шибәрләр, талантлылар. Һәм инде менә шушы сүз, шушы группаны берләштерде дип уйлыйм, һәм бу исем шушы группага бик тәңгәл килә дип уйлыйм. Мин дә килешәм. Вероника, сез бит инде төркемдә беренче көннәрдән үк. Сәхнәгә ямьле төркеме нинди максатлар белән чыкты? Без инде шундый теләк белән чыктык. Татар эстрадасына яңа сулыш, яңа җырлар белән керергә һәм аналог проектлар әле булмады. Шуннан да менә мин инде татар эстрадасын бит инде күптән күзәтеп барам. Эстрадада шуннан да шундый төркем әле булганы юк. Кызлар төркеме дә бит әле. Кызлар төркеме шуңхатлы шибәр матур кызлардан, матур костюмнардан булган андый төркем менә бүтән яктан да килгән дип әйтәсе килә инде төркем. Андый төркем юк иде әле безнең эстрадада, һәм инде менә ямьле төркеме бүгенге көндә дә эстрадада аерым урын алып тора дип әйтәсе килә. Һәм менә Вероника әйткәнчә, аларның максатлары ул вакытта да ук инде эстрадага яңалык алып керү, татар халык җырларын заманлаштыру, яңа аранжировкалар белән чыгару халыкка бит инде, менә аларның максатлары шул иде, һәм хәзерге вакытта да безнең максатларыбыз татар халкына, татар халык җырларын, шундый ретро җырларны яңаша һәм инде яшьләрчә дип әйтәсе килә чыгару максаты тора.
Аха, бик әйбәт максат. Кызлар, әйдәгез хәзер Альбина белән дә элемтәгә кереп карыйк. Әйдәгез. Hayırlı günler, исәнмесез? Сәлам кызлар. Сәлам, исәнмесез, хәерле көннәр сезгә. Сезне дә студиябызда күрүебезгә шушындый рәвешле булса да, шулай да күрүебезгә бик шатбыз. Альбина, сөйләп китегез әле. Сез төркемдә нинди эш башкарасыз һәм төркемдә эшләү дәверендә нинди кызыклы хәлләр булганы бар? Мин белем буенча вокал укытучысы. Хәзерге вакытта Игорь Крутой исемдәге академиядә балаларга вокал дәресләре бирәм. Һәм группада да үземнең белемнәрем белән, кызлар белән бүлешәм. Барлык репетиция вакытларында, тавыш яздырганда да алар белән мин эшлим. Репертуар килгәндә дә җырларны сайларга булышам. Тиздән безнең группаның оешканына 8 ел була. Һәм шул вакыт эчендә бик күп кызыклы вакыйгалар булды. Бер вакыт сәхнәгә чыгыр алдыннан минем туфлинең каблугы сынган. Һәм хәтта сәхнәдә егылган чаклар да булды әле безнең. Менә бит нинди кызыклы һәм шул вакытта кызганыч та хәлләр булып тора икән. Кызлар, менә сез бит инде әйтеп киттегез, башта безнең төркем 4 кешедән тора иде дидегез, аннан соң инде сезгә Алинә килеп кушылган. Белгәнемчә инде Алинә башта Салават җыр театрында да эшләп алды. Сезне ямьле төркеме нәрсәсе белән җәлеп итте? Беләсезме, бу минем өчен гомумән тормышта шундый, ничек дип әйтим, үзгәреш булды минем өчен. Чөнки мин бит инде Салават җыр театрыннан соң үземнең сольный карьерамны дип әйтик инде башлап җибәрмәкче идем. Мин аны башлап җибәрдем, ләкин менә ямьле төркеме минем тормышта барлыкка килде. Аллага шөкер дип әйтәсе килә. Мин моның өчен бер дә үкенмим. Миңа бер көнне Вероника шалтыратты да, бу 2,5 ел элек Вероника шалтыратып, Алина менә безгә төркемгә солистка кирәк дип, син ризамы? Җавабыңны тиз бир диде ул миңа вакытта. Андый чакта бит инде нәрсә әйтергә белмисең, мин уйладым, бер көн уйладым мин. 50-гә 50% булды. Ризалашуым да, ризалашмауым да 50-гә 50 иде. Хәзер мәйтәм төркемгә килеп керсәм, минем сольный карьерам нишлим икән? Мин бит инде теге яләнгән үзем генә җырлап йөрергә һәм төркемнәрдә гомумән булырга яратмыйм мин. Чөнки ансамбльләрдә эшләгәнем бар. Солист булып инде хорда җырлап индеме. Һәм бу гомумән минем өчен түгел, шуңа күрә куркытты әзрәк әлбәттә. Ләкин инде ямьле төркемен ишетеп белгәнгә күрә, һәм инде аларны тагын бер кат карап, видеоларны, аларның киемнәрен, чыгышларын, аларның үзләренең тотышларын, гомумән бу группаның, бу төркемнең нәрсә белән шөгыльләнә икән һәм нинди юнәлештә баруларына мин ләззәтләнеп карадым. Шун хәтлиме, һәм җавабымны ярый. Мин сезнең белән эшләп карыйм дигән миннән шундый җавап яңгырады Вероникага. Һәм кызлар сөенеп кабул иткәннәр дә. Без бик сөендек, без бик Алинаны көттек. Мин инде үземнән әйтәм, Алина безнең крәшен шибәре. Уңган, матур, талантлы һәм мин аңарга карап, ул безгә кирәк, Альбина. Әйдә, бисмиллаларны укып, Алина хәзер безгә әйе дип җавап бирергә үмитләндек. Өметләндегез. Шулай булды менә.
Кышын җәеп каршы алдылар Алине. Кызлар шуннан да шун хәтле менә аларның бит инде үзләренең гаиләләре оешкан кебек шун хәтле теге җылы иттереп мине үз гаиләләренә кабул иттеләр. Миңа шун хәтле уңайлы булды баштан ук шушы группада. Һәм инде алга таба да үземне тагын да яхшырак хис итәм әлеге көнгә хәтле. Шун хәтле җылылык белән алар миңа карыйлар. Барлык яктан да булышалар. Гомумән инде бер-беребезгә гел булышып торабыз. Һәм менә шулай 2 ел ярым үтеп тә киткән. Гөрләп эшләп торасыз. Әйтәм бит бер тапкыр да үкенмәдем монда эшләгәнемә, чөнки менә костюмнарына хәтле, җырның сайлауларына хәтле, бизәлеш менә, бизәндерү, менә гомумән образга килгәндә инде безнең Вероника җавап бирә. Менә шул хәтле ответственно дип әйтәсем килә. Алар бер-берсенә карыйлар. Теге менә сәхнәгә чыгу ул ритуал булып тора ул безнең өчен. Менә мондый төркемдә эшләү ул бик зур мөгъҗиза дип әйтәсем килә. Һәм мин бик горурланам шушы ямьле төркемендә булуыма. Әле беләсезме, күп кенә артистлар белгәч, миңа шун хәтле котлау сүзләре яздылар. Син менә ямьле төркемендә икән дип, шундый бик матур җылы сүзләр алдым мин. Димәк, артистлар арасында да ямьле төркеме менә шундый зур дәрәҗәле группа булып тора. Һәм шунысы бик тә шатландыра. Димәк, төркемнең үз исеме бар дигәнсез. Үз исеме, үз урыны, үз юнәлеше дип әйтермен. Әлбәттә. Кызлар, сез бит инде татар халык җырларын яңартып башкарасыз, аларга яңа сулыш өрәсез. Әлеге җырларны тамашачылар ничек кабул итә? Гадәттә бит инде алар яңалыкны авыррак кабул итә кебек. Менә сезнең очракта ничек? Яңа җырларга килгәндә, беләсезме, менә безнең репертуарда мин килү белән инде, менә мин игътибар иттем, без күбрәк хәзер татар халык җырларына, менә баянга җырлауларны күбрәк инде кертәбез, чөнки халыкка барыбер ул җырлар кирәк. Халыкка якын булу өчен шушы җырларны җырларга кирәк дигән фикер белән инде. Аннан соң яшьләр өчен дә безнең үз яңача аранжировкалар белән заманчалаштырып, андыйларны инде яшьләргә күбрәк тәкъдим итәбез. Әле алай да түгел, менә андыйларында олы апалар, өлкән абыйлар тыңлыйлар, тыңламый дип әйтә алмыйбыз. Андый җырлар да кирәк. Бүтән җырлар да кирәк. Менә шушы яктан без уникаль группа дип әйтәсе килә. Безнең репертуарда татар халык җырлары да, ретро җырлар да, инглиз телендә дә җырлар, рус телендә дә җырлар бар безнең. Дискотека да бар. Барлык халыкка ошаган дип тора. Димәк, барлык аудиторияны да кулачлыйсыз. Кызлар, менә сез бит инде төркем. Җыр сайлаганда ниндидер аңлашылмаучанлыклар килеп тумыймы? Әйтик, мәсәлән, миңа бу җыр ошамый, миңа ошый. Кай вакытта инде була шундый хәлләребез, ләкин без бер-беребезне тыңлап, безгә юл биреп, бер сүзгә киләбез, бер фикергә киләбез. Ул яктан Аллага шөкер барсы да әйбәт. Кызлар, сез бит инде көз көне Поле чудес программасында, ягъни инде мөгъҗизалар кара программасында да булып кайттыгыз. Анда сез Татарстаныбызны мактап, данлап, Татарстаным дигән җыр башкардыгыз. Хәзер әйдәгез, бергәләп изек карап китик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез.
чыннан да менә мондый җырларны беренче канал сәхнәсеннән ишетү аеруча да күңелдә горурлык хисләр уята. Ничек сез беренче каналга килеп эләктегез һәм әлеге чыгышыгыз турында сөйләп китегез әле. Безне инде Мәдәният министрлыгы чакырды һәм без бик шат идек. Дулкынландыгызмы, кызлар? Дулкынландык бу хәбәрдән бигрәк тә бу хәбәр бик дулкынландыргыч булды безнең өчен. Соңгы көнгә хәтле ышанмадык. Беренче каналга барачагыбызны шунда эләккәч кенә студияда шушы җырны җырлагач кына без аңладык. Без беренче каналда, без Поле чудес тапшыруында чыгыш ясыйбыз. Ничек? Менә беләсезме, ул аны аңлатып булмый ул хисләрне. Шуннан да менә әлемне ямьле төркеменә эләкмәгән булсам, беренче каналга бармаган булыр. Кем белә менә. Менә шулай насыйп булган, димәк. Безнең шушы тапшыруда булу Татар мәдәниятендә күрсәтү бит әле бу. Әйе, татар мәдәниятен күрсәтү, ул менә костюмнарына хәтле, анда шун хәтле матур итеп чигелгән безнең татар орнаментлары, безнең матур җырыбыз, Татарстанны данлап, мактап җырланган җырыбыз. Менә шул барыбер бит инде менә телеканаллар өчен шундый матур бер картинка дип әйтик инде кирәк ул, Менә горурланып әйтәсем килә, безнең менә шундый образлар аркасында да, бәлки менә безне шунда чакырганнардыр да, бу инде нәрсә турында әйтә. Артист ул һәр вакытта да менә башыннан очына хәтле бер дигән киенгән булырга тиеш, бер дигән бизәнгән булырга тиеш. Һәм шул вакытта аның 80% уңышы булыр дип уйлыйм. Һәм юкка гына эләкмәдек, без беренче канал. Минемчә. Һәм инде аннан кайтканда без шун хәтле куанып, дәртләнеп, канатланып, очынып кайттык. Шун хәтле күп энергия тупладык, хәтта менә хәзерге безнең дәрәҗәбезне төшерәсе килми, әлбәттә инде алга таба атлыйсы килә, тагын да күбрәк үсәсе килә, һәм без моның өстендә бүгенге көндә эшлибез. Вероника, менә телеканал хезмәткәрләре сезнең татар телендәге әлеге җырыгызны ничек кабул итте? Анда инде без русча да, татарча да җырладык һәм русча шундый перевод булган татарчага. Һәм һәрбер кеше студияда ул аңлатып карады. Кызлар, сез бит инде безнең бик күп җыр бәйгеләрендә дә катнашасыз. Нинди генә илләрдә булмадыгыз? Ул да булса Казакстан, Франциядә, Чехиядә. Ничек уйлыйсыз, татар җырын дөньяга тагын ничек танытып була? Татар җырын миңа калса хәзерге көндә бик җиңел танытырга. Хәзерге вакытта безнең интернет бар, YouTube. Әйе. Менә шушы социаль челтәрләрдән бик тә рекламаны җибәрәсең, куясың, җырыңны реклама бирәсең, ул синең менә төрле илләргә шул вакытта таралып китәргә мөмкин. Хәзерге вакытта ул минемчә проблема түгел. Кызлар, әгәр дә мәсәлән татар эстрадасына күз салсак, безнең инде шундый музыкаль төркемнәр санаулыгына, һәм алар бик әз. Күбесе инде аларның үзара ниндидер бәхәсләр килеп чыгу сәбәпле таркалып беткәнен беләбез бит инде. Сезнең төркем ничек саклана һәм коллективта ничек шундый җылы атмосфераны саклыйсыз? Беләсезме, моның серен әйтимме? Сере бер-береңә юл куя белү. Беренчедән бер-береңне аңлау, ишетә белү, бер-береңгә хөрмәт белән карау. Менә төркемнең сере әле безнең кызлар төркеме. Һәрбер безнең үз характерлары, үз карашы дөньяга, шуңа күрә менә без монда, беләсезме, түгел шушы группада кем нәрсә өчен җавап биргәнен белә, һәм инде нәрсә өчен ул шушы группада икәнен белә, аның максатлары һәм алга таба нинди өметләр белән яши ул шушы группада. Менә шушы сорауларга безнең
башыбызда җаваплар бар. Шуңа күрә без бердәм, без беләбез нәрсә эшләгәнебезне, ни өчен эшләгәнебезне, һәм инде аннан нинди результат без алачагыбызны без инде белеп, менә минем белән инде 2 ел ярым булгач, әле бу димәк бу бик зур срок. Болай 8 ел була инде, төркемгә. Зурда да шактый. Әйе. Менә 2 тапкыр гына, 1 тапкыр гына алышынды группаның составы. Бу бик күп нәрсә турында әйтәдер дип уйлыйм. Минем уйлавымча, ямле бу бер гаилә. Без бер-беребезне саклап, ярдәм итеп, бер-беребезне тыңлап, бу чакта инде бәхәсләр килеп тулмый. Кызлар, сезгә киләчәктә дә шулай дус тату эшләргә насыйп булсын. Кызлар, сезнең бит инде төркемегезгә 8 ел дип әйтеп киттегез үзегездә. Сезнең бит инде репертуарда тупланган. Тамашачыларга сезнең концертларыгызны кайчанга таба көтәргә? Без инде һәр елны уйлыйбыз. Бу елны дип концертта кирәк. Төрле сәбәпләр килеп чыга. Икенче елны, теге елны без изоляция чоры башланып китте. Бу елны инде белмибез. Нәрсә булыр дип, куркытып тора барыбер әле концертлар кую дигәннәре. Белмим, сөйләшүләр безнең төркем арасында әлбәттә бар. Концерт турында Алла берсә, менә 2 ел эчендә булыр дип уйлап торабыз, Алла берсә. Әлегә барыр. Инде просто бик зур подготовка, репертуар. Шундый концертный номерлар оештыру бик җиңел эш түгел. Моның без инде бик теге ответственный карыйбыз. Ответственный. Кызлар, алайса без сезнең концертларыгызны якын арада көтеп калабыз. Без дә көтеп калабыз. Әйдәгез бергәләп татар халык җыры Гөлләр үсәне карап китик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Сандуғаш сайрап су эчә кызыл гөл арасыннан. Сандуғаш сайрап су эчә кызыл гөл арасыннан. Жан дускайым мин сандуғаш сені қойым. Сайрар идім янарыңда сені сағынған сайын. Жан дускайым мин сандуғаш сен қойым. Сайрар идім янарыңда сені сағынған сайын. Сайрар идім янарыңда сені сағынған сайын. Кызлар, менә шуңа игътибар иткәнем бар. Сезнең күпчелек клипларыгыз Татарстаныбызның иң матур җирләрендә төшерелә. Һәм әлеге клипларда сез үзебезнең милли киемнәрдән. Сезнең костюмнарыгызны кем уйлап таба? Ялгышмасам, сез Вероника, шулай бит? Әйе, мин бик яратып итеп костюмнарга шундый үземнең Бар күңелегезне бирәсез. Бирәм, әйе, һәм без инде дуэтта эшлибез. Безнең бар тегүче, дизайнер Луиза Скипина. Без аңарга бик күп сәлам әйтәбез һәм рәхмәтләребезне белдерәбез. Луиза инде минем белән бер дулкында яши, эшли һәм безнең шундый тандем инде булды. Һәм шуңа күрә инде барысы да сезнең югары сыйфатта килеп чыга. Әлбәттә, әйе. Кызлар, миңа калса, әлеге мизгелдә телевизор караучы тамашачыларыбыз сездән җыр көтеп утыра торганнардыр. Безнең өчен берәр җыр бүләк итеп китсәгез, без бик шат булыр идек. Кара урманнарның уртасында кар тимәннәр кистемәләли. Кара урманнарның уртасында кар тимәннәр кистемәләли. Пардәкләр йөзәдер әрәмәдә күлләрдә, җыйындыслар җыелышкан чәчәк ата гөлләрдә. Пардәкләр йөзәдер әрәмәдә күлләрдә, җыйындыслар җыелышкан чәчәк ата гөлләрдә.
Бар, әфәрин булдырасыз. Тапшыруыбыз ахырында сезнең киләчәккә планнарыгыз турында да сорап китәсе килә. Алга таба сез инде концерт белән чыгыш ясарга ниятлибез дип әйттегез. Яңа җырлар яздырасызмы? Менә шул турыда да сөйләп китегез әле. Яңа җырлар да яздырабыз, яңа программа ясыйбыз. Хәзер инде без шундый баян белән җырлау, баян белән Өстенлек күбрәк хәзерге вакытта баяныга кушылып җырлау безнең. Шундый менә шундый позициядә торабыз дип әйтимме соң инде татар халык җырларына күбрәк өстенлек бирәбез хәзерге вакытта. Алга таба инде клиплар, шулай ук яңа эстрада җырлары иҗат итәргә дип уйлап торабыз һәм инде менә Сабан туйларына көтәбез. Телевизорларга үзебезнең клипларыбызны урнаштырып, ала берсә менә халыкка, дөньяга үзебезнең клипларны, җырларны танытасыбыз килә, менә шундый планнар белән яшибез. Бик әйбәт, кызлар, планнарыгыз, ниятләрегез бик матур. Кызлар, рәхмәт сезгә бүгенге тапшыруыбызны матурлаганыгыз өчен, ямьләндергәнегез өчен сезгә алга таба да зурдан-зур уңышлар телибез. Барлык ниятләрегез чынга ашсын дигән теләктә калабыз. Рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Мин исә сезнең барыгызга да ямьле көннәр теләп сау булашам. Исән сау булыгыз.